Hürmetli televizor караучылар, бәйрәм чыгарылышын җырлы бүләк дип исемләнгән музыкаль тапшыруыбыз белән дәвам итәбез. Һәм без иң элек Гарипов Әхмәтнур Зариф улын 65 яшьлек юбилее белән котларбыз. Мингәр авылында яшәүче Гарипов Әхмәтнур Зариф улына 65 яшь. Әтиебезне гомер бәйрәме белән котлыйбыз дип башланып китә әлеге тәбрикләү хаты. Кадерле әтиебез, гомер үрләренә менгән сайын, кайгы борчу ишек какмасын, Ходай сине барыбыз өчендә күз карасы кебек сакласын. Үткән елларыңа карамыйча, 100гә кадәр яшә кешеңдә, безнең өчен мәңге кадерле син, рәхмәт әти, барысы өчендә. Кадерле әтиебез, сиңа сәламәтлек, озын гомер, күңел кирлеге телибез. Без сине намуслы, гадел, тырыш, кыю, хезмәт сөючән һәм кешеләргә ярдәмчел булуың өчен яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Киләчәктә дә үз кулларың белән төзегән матур тормышта әнигә нык терәк булып, безгә киңәшче, ярдәмче булып, әниебез Диләрә белән 37 ел янган гаилә учагын сүндермичә, тигезлектә яшәргә язсын. Барысы өчен дә рәхмәт сиңа. Сәламәт бул, гел елмаеп яшә, бәхет кунсын күңелең түренә. Барыбызга канат, терәк булып, талмый атла гомер үренә. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур, рәхмәтле без сиңа мәңгегә. Син булганда без бәхетле, синең белән якты көнебез. Безнең белән син дә бәхетле бул, сиңа озын-озак гомер телибез. Әти, туган көнең белән котлап, иң изге, якты, матур теләкләрне юллыйбыз. Көчле рухлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел, бәхетле һәм сәламәт бул. Уй теләкләрең тиң, туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы, гомерең бәхетле булсын. Тормышыбызга ям истәп, авырмый, кайгы хәсрәт күрми яшәргә язсын. Әниебез белән гомер көзләрегезне гел яна шатлап тигезлектә, кадерлеләребез булып, муллыкта, тынычлыкта яшәп үтегез. Бәйрәмең белән котлап әниебез Диләрә, балаларың Фәнил, Данияр, Эльвира, киленең Илмира, оныкларың Рүзәл, Сиринә һәм Алинә диеп нокта куела. Хөрмәтле Әхмәтнур абый, без дә сезне чын күңелдән юбилеегыз белән котлыйбыз. Гомернең иң озынын һәм бәхетлесен телибез сезгә. Диләрә апа белән тигезлектә бер-берегезне яратып, балаларыгызның игелеген күреп гомер итегез. Туган диңгез тарта гүзенә, әткәй көтеп торганда, бәхет тулы була шушы нигезләрдә, әткәй тигез булганда, бәхет тулы була шушы нигезләрдә, әткәй тигез булганда, айырма бик сорый хараемнан, ялгызлыкны бер калдырма. Әткәйгә парлы канатларын айырма, озын гомер бирүче әткәйгә парлы канатларын айырма. Бар дөньяны ямы сезгә иңгән, безнең өчен сез китгәннәрдә, йортыбыздан нурлар сибелгәндәй, сез булганга әткәйләр. Йортыбыздан нурлар сибелгәндәй, сез булганга әткәйләр. Айырма бик сорыйм хараемнан, ялгызымны бер калдырма. Озын гомер бирүче әткәйгә парлы канатларын айырма, озын гомер бирүче әткәйгә парлы канатларын айырма. Бар булулар кебек шекердәши, яшисез бит сайрар кышлардай, сез
болғандағына бізді бит бәқітлі айырма деп сұрайм Құдайдан. Сіз болғандағына бізді бит бәқітлі айырма деп сұрайм Құдайдан. Айырма деп сұрайм Құдайымнан, жалғыздықты бір қалдырма. Ұзыңның бір әткәйін-кәйіні барлы қанатыларын айырма. Ұзыңның бір әткәйін-кәйіні барлы қанатыларын айырма. Барлы қанатыларын айырма. Hürmetli televizor qarawçılar, Soba Dulqınları televiziyasında Jırlı Bulak deb isimlengen muzikal tapşırığımızna alğa taba davam etəbiz. Şiratdağı qutlау xаты Zagriyeva Firdevse Rafail qızı hürmetine yanğırar. Şəmərdəndə ömür etüşə əniyimiz Zagriyeva Firdevse Rafail qızın юбилейі білән qutlayız. Әтейimiz vafatından soң, әнiyimiz bizni yalğıza oyaqqa bastırıb, ұлы тұрмыш юлына шығарды. Бүгінгі күндә өзібіз ғойләлі болып, балалар үстірсәк тә, біз әни үшін хаманда бола. Ул безне қойғыртып, бізге нық тірек болып, өзінің ақыллы кеңешлері білән ярдәм итеп, біздің үшін борчылып яшый. Рәхмәт әни, барсы ішінде. Қадірліден қадірлі әниебіз, сені шын көңілден юбилейің білән құтлыйбыз. Нық сәләмәтлік, имен тұрмыш, көңіл тынышлығы бізге нықлы тірек болып, ұзын ғұмыр кешіруіңні тілейбіз. Сиңа болған рәхмәтібізні, көңілдәге изгі тіләкләрні сөзләр білән әйтіп бітіріп болмас. Сиңдә болған сабырлық, тырышлық, кішіліклік кебек сыйфатлар һәр кемне сакландыра. Киләчәктә дә күңелебезнең яме, тормышыбызның күрке бул. Сәламәтлек белән күңел тынычлыгында һәр туасы көнгә куанып, һәм яңа өметләр баглап, исән-имин яшәргә язсын. Син безгә җылы кояш кебек кирәк. Гомереңдә тынычлыкта, муллыкта, рәхәттә яшәп үткәр. Безгә эшләгән изгелекләрең үзеңә мене белән кире әйләнеп кайтсын. Балалар игелеге, оныклар куанышы күреп яшәргә язсын сиңа кадерле әниебез. Юбилейың белән тәбрик итеп, бары бәхет сиңа телибез. Үткән тормыш инде шаулап узган, алда булсын тыныч көн дибез. Рәхмәт әни, гомер бирүеңә, төн йокыларыңны бүлүеңә, безгә нык канатлар куюыңа, ышанычлы терәк булуыңа. Котлы булсын әни туган көнең, кояш кебек балкый йөзләрең, кайгы хәсрәт күрми, шатлык белән үтсен синең алгы көннәрең. Фәрештәләр һәр чак юлдаш булсын, бәхет булсын һәр чак яныңда, үтәр юлың сикәлтәсез булсын, изге дога йөрсен юлыңда. Таң җилләре искән минутларда, көн туганда якты нур булып, йөрәгебезнең җылы рәхмәтләре барып җитсен сиңа гөл булып. Бәйрәмең белән котлап, улың Илгизәр белән киленең Лилия, кызың Гөлшат белән киявең Шамил, оныкларың Камилә, Марсель, Азалия, Мәрьям, бу теләкләргә барлык туганнар һәм кода-кодагыйларда кушыла диеп нокта куела. Һәм әлбәттә Соба Дулкыннары телевидениесенең иҗат төркеме дә сезне ихлас йөрәктән тәбрик итә. Балаларыгыздан музыкаль бүләкне кабул итеп алыгыз. Сыңдыр инде, борчыла сыңдыр инде син, куана сыңдыр инде. Эздеп шатландың да син, эздеп сагышландың, бөтен гомереңне әни син безгә багышладың. Эздеп шатландың да син, эздеп сагышландың, бөтен гомереңне
Сүйесіңдір инді сен, иянасыңдыр инді. Түнәріңді бізіне уйлап, уянасыңдыр инді. Сен йылдызларының яқтысы, күллерінің хуш ислесі. Әйбәтәнилер күміләу, yok şol sinen tüsülüsü. Sen yıldızlarının yaktısı, güllerinin hoş islesi. Heybeteniler küplev, yok şol sinen tüsülüsü. Bizge sizdirmişegine yılap olasın indi. Gitken sayın bizge bəxit yurap olasın indi. Az indi o senizina rahmetler eytügine. Sin bitene bizning işin birgine birovgine. Bizdeyip şatlandım nasin, bizdeyip sağışlandım. Öttün ömrüne eni, sen bizge bağışladın. Az indi o senizima, rahmetler eytügine. Sen bitene bizning işin birgine birovgine. Sen bitene bizning işin birgine birovgine. Sen bitene bizning işin birgine birovgine. Hürmetli televizor qarawçılar, jırlı бүләк тапшыруын алга таба дәвам итеп, алдагы минутларда без Хабибуллин Искәндәр Касым улын тәбрикләрбез. Агач, яфрак, кеше кылган гамәлләре белән матур. Тормыш сукмакларыннан кыю адымнар белән алга атлаганда, янәшәдәге кешеләргә игътибарлы, ярдәмчел һәм гадел була белгән шәхесләрне кем генә хөрмәт итми икән. Теләче районының Улы Тиләҗе авылында гомер итүче әтигебез Хабибуллин Искәндәр Касым улында гаиләсе, туганнары, дуслары нык хөрмәт итә һәм сезнең телерадио компания аша 60 яшьлек юбилее белән тәбрикләргә ашыга. Кадерле әтигебез, яхшы атаның хакы 100 остазның хакыннан да олырак. Кешеләргә ихтирам белән карарга һәм тормышта үз урыныбызны табарга өйрәткәнең һәм өйрәтеп кенә түгел, үзеңдә нәкъ шулай яшәгәнең өчен без сиңа бик рәхмәтле. Әти булган инең нигезе нык, табыны да һәр чак түгәрәк диләр. Без ныклы нигезле, түгәрәк табынлы гаиләдә үсеп, олы тормышка аяк бастык. Әтигебез безнең өчен һәр яклап яшәү үрнәге. Әниебез белән безне үстереп кеше иттегез. Ким хур булмасыннар дип, алны-ялны белми эшләдегез. 2 тәүлек өйгә кайтмыйча, 2 эштә бер юлы хезмәт куюыңда шул хакта сөйли.
үзләренә кыен булса да, балалары өчен üzülеп торучы әти-әниебезгә бүген рәхмәтебез шиксез. Аллаһ Тәгалә сынауларын да бирә тора. Аларны да барыбыз бергә үтә киләбез. Аллаһка шөкер. Менә синең юбилеяң, әти. 60 яшең Аллаһ бүләге. Син салучы шушы йорт нигезен, әни өчен тормыш терәге. Син ирәттең үз үрнәгең аша бу тормышта яшәү серләрен. Күпме наз һәм сөю сыйдырган бит безне уйлап типкән йөрәгең. 60 яшь ул ирләр өчен бары. Картлык чорның якты язлары, әле алда шаулап торган гомер, оныкларның күңел назлары. Рәхмәт әти сиңа барсы өчен, тәрбиеңә, биргән назыңа, күңел тынычлыгы юлдаш булсын картлыгыңның якты язында. Киң күңеле, тырышлыгы, мәрхәмәтле булуы белән күпләрнең ихтирамын яулаган улы җанлы әтиебезне бәйрәме белән чын күңелдән котлыйбыз. Без синең белән шиксез горурланабыз һәм сиңа бик рәхмәтлебез. Кешеләргә бер кайчан авыр сүз әйтмисең. Күңелең һәр вакыт яхшылыкта синең әти. Таш белән атсалар да, сез аш белән җавап кайтарыгыз дип әйтә киләсең. Ярдәм сорап килүчеләргә һәр вакыт булышасың. Үзеңнең 40 эшең ярылып ятса да, аларга ярдәмгә ашыгасың. Шуңа сине барысы да хөрмәт итә әтиебез. Тормышта син үз урыныңны белеп, ныклы адым белән атлыйсың. Барчабызны каршы искән җилдән көчең килгән кадәр саклыйсың. Рәхмәтеннән Аллаһ ташламасын. Дөньялыкта күрсен савабын, тыеп яшәп калган гомереңдә күңел назын һәрбер балаңның. Кадерле әтиебез, тормышыбызның яме булып, шатлык сөенечләрне бергә уртаклашып, алдагы көннәрендә дә Аллаһ Тәгалә сине сәламәтлектән аермыйча, без балаларыңның кадер-хөрмәтен тыеп, оныкларыңа яраткан дәү әти булып, озын-озак гомер кичерергә язсын. Көннәреңне гел шатлык һәм куанычлар бизәсен. Йортыбызның ишеген кайгы җиле какмасын. Әниебез белән пар канатлы булып, тигезлектә, матур, тыныч, мул тормышта яшәүләр насыйп булсын. Без әтиле йортта туып үстек. Без әтиле йортка кайтабыз. Җан җылысын көтеп торган өйгә дәшеп тора нурлы капкабыз. Ишендәге тышында шул диләр, халык әйтсә һәр чак хак әйтә. Җыелабыз туган нигезгә без, рәхмәт әйтеп әткәй, әнкәйгә. Янәшәбездә җил яңгырдан саклап яшәүче якын кешебез булганга, язмышка 1000 рәхмәтлебез. Нигезебез нык, табыныбыз һәр чак түгәрәк булсын. Барсы өчен зур рәхмәт сезгә. Иң изге теләкләр белән сине яратып кызың Алинә, кияүең Марат, улың Рәмис, киленең Руфинә, оныкларың Сәид, Бәхтияр, бу теләкләргә әниебез Минниса, кода-кодагыйларың һәм барлык туганнарың да кушыла дип нокта куела. Әлбәттә, без дә сезне чын күңелдән юбилеегыз белән тәбриклибез. Котлауда әйтелгән барлык теләкләрдә чынга ашсын иде. Туган нигез тарта гөл үзенә, әткәй-әнкәй көтеп торганда, бәхет тулы була шушы нигезләрдә, әткәй-әнкәй тигез булганында. Бәхет тулы була шушы нигезләрдә, әткәй-әнкәй тигез булганында. Аерма бик сорыйм хараемнан, ялгызлыкны бер калдырма. Озын гомер бирүче әткәй-әнкәйемә, парлы канатларын аерма. Озын гомер бирүче әткәй-әнкәйемә, парлы канатларын аерма. Бар дөньяны яме сезгә иңгән, безнең өчен сез битгеләрдә, йортыбыздан нурлар, нурлар сибелгәндәй, сез булганга әткәй-әнкәйләр. Йортыбыздан нурлар, нурлар сибелгәндәй, сез булганга әткәй-әнкәйләр.
сорым Ханайымнан Yolgızımны bir kaldırma Özünümün bir şey etkeyen gelime Barlı kanatlarım ayırma Özünümün bir şey etkeyen gelime Barlı kanatlarım ayırma Şekirdeşim Yeşilsiz bit soyrar kışlarday Siz bulgandağına bizde bittegitli Ayırma dip sırrım Xudaydan Siz bulgandağına bizde bittegitli Ayırma dip sırrım Xudaydan Ayırma dip sırrım Xudaydan Yalgızımны bir kaldırma Barlı kanatlarım ayırma Özünün bir şey etkeyen gelime Barlı kanatlarım ayırma Barlı kanatlarım ayırma Hürmetli televizor qarawçılar, şunun bilen bizning beyram çıgarılışı oxirina yaqınlaştı. Келесі yılda ұшырашырға ясын deyip, biz sizning bilen sağ bulaşabız. Яңа yıl бейрамы құтлы, mübarek bulsun. Ham яңа yıllar barыбызга da şatlıq, süyünüşler, quvанышлар алып келсін. Бейрам bilen sizne.